Бу тормыш бик кызыклы әйбер. Миңа 2 ел элек син татар телен курсларын оештырырсың дип әйтсәләр, мин ышанмас идем. Мин шуны искелек билгесе дип уйладым. Һәр 4-5 ел минем тормышым каты итеп үзгәрә. Шул чакта гаҗәеп әйберләр күзәтелә. Мәсәлән, минем бер дустым бар, аның исеме Глеб. Мин аны 5 яшь күрмәдем. Казанга кайткач, ул миңа Инстаграмда минем синең белән фитнес шөгыльләнәсем килә дип язган. Аннан соң аның хатыны миңа шалтыраткан тренировкалар буенча мин аның хатыны белән дуста. Аның гаиләсе дә бик яхшы беләм. Сейчас даже не снимай пока. Я забыла, на каком месте остановилась. Да, Казанга кайтсымаш? Нарежешь. Казанга кайткач, ул миңа минем синең Инстаграмда минем синең белән фитнес шөгыльләнәсем килә дип язган. Аннан соң миңа аның хатыны шалтыраткан Марго исемле, мин аның белән дә дус. Аның Глебның гаиләсен дә бик яхшы беләм. Күп вакыт узмады. Мин Инстаграмда татар телен курслар оештыру өчен яздым. Глеб миңа үз татар телен өйрәнү теләвен белдерде. Мин кызыксындырдым һәм группасына аны керттем. Менә шулай. Элек мин Глебның шәҗәрәт турында белдем. Аның гаиләсе Мырза нәселеннән. Хәзерге вакытта Глеб Мырза мәҗлесе күтәрергә булыша, ярдәм итә. В общем, жизнь полна удивительных совпадений. Это то, что я вчера пыталась сказать. На самом деле долго формулировала свои мысли даже на русском языке. И на татарском оказалось сказать это еще сложнее. И это уже далеко не первая попытка. Вот. Такие вот дела. Все.